Акыллы кеше белән сөйләшү яхшы китап укыган кебек. Комсызланырга ярамый. Комсызланган кеше ул озак яшәми. Адәм белән Хәва тапшыруында мәшһүр җырчыбыз Илһам ага Шакиров. Илһам абый, менә бит сезгә 75 яшь диләр. 75 күпме ул? Кеше әйтә бит инде, күңел һәрвакыт 18-дә кала ди. Сез дә шулай дисезме? Әле мин аны сизмидер инде кеше әйтмәсә. Белми дә калыр идем. Белми дә калыр идем, кешеләр әйтмәсә. И, колагымны тындырып бетерделәр, хәзер шуңа күрә белә башладым инде. Ә, шулай икән инде дип. Һәм ул бик күп андый яшьтә кешеләр бит инде дөньядан китеп бара инде. Мин инде үземне әле бик яшь дип санап йөргән булам инде. Буладыр им. Әйттеләр дә 75 яшь дип. Ой-ой, мин әйтәм, минем кебек кешеләр бит инде юк бу дөньяда, ятсыз. Ашыгырга кирәкми, һәм сез бит акрын гына йөри торган кеше. Шулай шул. Акрын гына сөйләшәсез. Мин теге ашыгудан түгел, яме күнекмәгәннән. Әйе. Андый нәрсәгә күнекмәгәннән, шуннан ул. Илһам абый, менә күңелегезне ничегрәк хис итәсез? Менә бүгенге көндә хәлең ничек дигән сорауга ничек җавап бирәсез? Күңелегез ни хәлдә? Күңелемме? Бернинди үзгәреш тә юк күңелемдә. Ул, әгәр дә әйтәм бит, һаман да шул кешеләр искә төшереп тормаса, э, ниндидер йомышлары булмаса, әйтик, сораулары булмаса, онытам, һаман да шулай бара да бара дөнья. Илһам абый, менә Ходай Тәгалә бүләк бирә торган булса име, нәрсә сорар идегез бүләккә? Тагын бер 100 ел гомерме? Бик нык көчле сәламәтлекме? Менә нәрсә теләр идегез? Әгәр дә шулай булсамы, фәкать тынычлык теләр идем. Фәкать тынычлык. Кешеләргә иминлек бирсен, үзебезнең халыкка, үзебезнең дөньябызга иминлек булсын. Тыныч булыйк, тыныч булсак иде. Тынычлык булганда һәммә нәрсәне дә эшләп була, табып була. Э, әгәр дә үзеңнең инде теләгең булса, көчең булса, э, булганлыгың булса, дип әйтик, дөнья шулай яралган, һаман шулай тәгәрәп үзенчә бара ул. Э, син ни генә кылансаң да һаман дөнья үзенекен эшли. Валлаһи. Минем планнар корып караганым бар. Менә шуны эшләрмен әле, моны эшләрмен әле дип. Аларның берсе дә тормышка ашканы юк. Дөнья үзе алып бара. Син кая барасың, борыласың килсә, аңа анда борылып булмый. Ул күп вакытларда шулай ул. Теге үзеңнең борынны күтәреп, мин кем дип йөрү иеме ул бер вакытта да миндә булмады. Кирәкми дә ул һәм дөнья безне аңа өйрәтмәде. Ниндидер капризлар белән Миңа шул кирәк, миңа бу кирәк, шуны эшләргә кирәк дип, алай кешеләрдән сораганым юк. Бирсәләр, рәхмәт, бирмәсәләр, эндәшү юк. Илһам абый, менә сезне бит инде бик көйләп кенә йөртәләр. Менә хәзер дә карап торам. Курткаларыгызны салдырып, түбәтәйләрегезне кигереп, сезне шулай көйләп торулары ошыймы? Әллә үзегезне үзегез карарга телисезме? Юк, ул инде кеше шулай инициатива күрсәтә икән, име, Э, аңа бит бәреп җибәреп булмый инде. Ә мин аңа күнекмәгән. Ачуым гына килә, эчем генә поша. Кая аңа күнеккәнмени мин? Без хәерчелектә, юклыкта үскән кешеләр, э, тормыш иткән кешеләр. Ул рәхәтлеккә күнегеп булмыймыни соң, Илһам абый? Әллә теге беренчесе генә истә каламы аның? Бу, бу, бу рәхәтлек дип әйтеп булмый инде, бу ниндидер ачу китерә торган бер нәрсә бу. Мин үземнең җырламый торган вакытымны белмим. Һәр вакытта ни бишектән алып димәсәң, җырла дип җырлаталар ие, ачу да киләдер ие, җылап та җибәрәдер иең. Нишләп һаман да шулай мине мыскыл итәсез дип. Гел җырлатасыз, әйме? Ие, ие. Э, ул теге һәр вакытта теге кәеф булып тормый бит инде. Җырлыйсы килмәгән чак була мин хәзер. Анысы күбрәк инде аның җырлыйсы килмәгән чак. Менә сез җырлыйсы килмәгәндә үзегезне мәҗбүр итеп җырлыйсызмы? Әллә юк минем җырлыйсы килми генә дип җырламыйсыз гынамы? Юк, алай булмый инде ул. Хәзер инде ул эшкә алынгач, шул юл белән киткәч, име, хәт шунда артыңнан пистолет терәп торсыннар. Анда син э, тиешле җырларгамы, эшләргәме? Җырларга икән, җырларга. Ие, ие. Бу инде синең э, Үзең сайлаган язмыш. Әйе, үзебез сайлаган язмыш. Монсы. Янда дулкын, сүзсез сорау, ник йөрәкләр ялгышты? Тик сабырлык җиңә ала иркәм безнең сагышны. Ялгыз килә бөтерелеп, һәм чайкала Иделдә. Зур дулкыннар күтәрелә күңелемдә минем дә. Илһам абый, менә бит теге фонограммага җырлау диләр бит инде хәзер. Әйе, әйе. Ә менә сезнең сәхнәдә халык алдына чыгып, сәхнәдә фонограммага җырлаганыгыз бармы? Хәзер бит инде яшерен түгел, бик күпләр шулай җырлыйлар. Үзеңнең тавышың барында, үзең исән-сау чагында ничек инде авызыңны ачып тормак кирәк? Аңа кем канәгать була? Оялмыйча. Менә үзең канәгать булу кирәк әле. Шуннан соң ул иҗат та түгел әле ул. Үзеңнең җаның, тәнең белән канәгатьләнү булмаса, яшәмә дә дөньяда. Илһам абый, ә менә сәхнәгә чыккан чакта каушау буламы ул? Сезнең кебек кешедә дә андый әйбер булырга мөмкинме? Каушаумы? Әйе. Каушау ул һәрвакыт кирәк. Димәк, ул син үзеңне җавапчылык сизәсең үзеңнең өстеңдә. Әгәр дә бөтенләй дерелтәп катсаң, инде ул син артист түгел. Сез алай ук булырга мөмкин дә түгел иде. Мин әле чак кына бармы дип соравым. Аз гына булса да дип. Илһам абый, ә менә җырлап бетергәч ничегрәк? Бушлыкмы, рәхәтлекме? Бушлык. Салкында һава ярып чыңлый чалгы тавышы, дошман явы ауган кебек ала печән папусы. Эх, ямьле була җәйнең айлары ла, матур була болыннары, кырлары. Эх, ямьле буладыр җәйләрнең айлары ла, матур була болыннары, кырлары. Илһам абый, ә сез үзегезне кайда рәхәт хис итәсез? Менә безнең авыл урман арасында. Шул ур, ни, менә безнең бәрәңге бакчасын чыгу белән урманга кереп китәсең име? Шул урман баласы булып үскәнмен. Шунда хозурланып йөрү име бик зур сәламәтлек, бик зур ни, үзеңә канәгатьләнү бирә. Агачлар белән сөйләшү, кошлар тавышын тыңлау, ул үзе бер тормыш ул, үзе, үзе бер дөнья ул. Менә шулар минем һәрвакыт күңелемдә һәм шуннан э, э, дәртемә дәрман табам диләр бит инде. Менә шунда мин дәрман табам үземә. Илһам абый, сез үзегез генә йөрергә яратасызмы урманда? Әллә кеше беләнме? Ниндидер кешеләр белән йөрсәң, берәр ни Хәтта инде дустың булса да, синең фикерләреңне бүлеп, хозурлыгыңны бүлеп бирсәләр, ул, әлбәттә, канәгать булмыйсың инде. Барыбер минем кадәр акыллы кеше юк дисез индеме? Юк, Илһам абый. Юк, алай, алай дисәң, инде ул дивана була кеше. Минем кадәр акыллы кеше юк дисә, ул акыллы түгел. Дивана була. Ие, акыллы түгел, дивана була. Андый кешеләр кеше дә түгел ул. Андый кешеләр дә бар. Бар инде ул, но кеше кешегә санамыйм. Илһам абый, ә сез менә күңелегезгә ошамаган кеше күрсәгез, сез аңа әйтәсезме? Җиргә төшерәсезме тизрәк? Әллә сөйләшеп тә тормыйсызмы? Ул бит әгәр дә күңелеңә ошаган кешегә нәрсәдер әйтсәң, яме аңа төзәтергә маташсаң, инде үзе җүләрлек була бит ул. Җүләр белән җүләр булма. Борыласыз да китәсең дә алайса. Бәлки әле син аннан җүләррәк тә, кем белә. Шуңа күрә аннан тизрәк качарга кирәк. Ике юләр туры килгәнче. Ул ул барыбер үзен җүләр дими ул, акыллы ди ул. Җүләр кеше шулай ди инде. Җүләр кеше үзен не җүләр дими. Илһам абый, ә сезнең кәефне ничек күтәреп була? Менә нәрсәдән шатланасыз? Белмим, белмим. Ә моның сәбәбен дә әйтеп булмый. Аны бер Аллаһ Тәгалә шунда үзе куша инде. Илһам, менә Аллаһ Тәгалә дисез. Бик күпләр бит инде намаз укыйлар, Ходайга ышаналар. Сез догалар укыйсызмы? Мин инде бишектә чакта ук дога укыйдыр идем, име? Ни? Һәм хәзер дә Коръән аятларын, Коръән сүрәләрен менә мин гарәпчә укый яза беләм һәм шул Сез гарәпчә укыйсыз, әйме? Әйе, гарәпчә укый яза беләм. Аларны кешедән сорап торасы юк. Ни кирәк, шуларын үзем укыйм. Аллага ышанам, аңа таянам. Аның ризалыгы белән яшим дип уйлыйм. Алла ризалыгы белән. Бер вакытта да карак булмадым, бер вакытта да кешеләрне рәнҗетмәдем. Ничек булса да яхшылык эшләргә тырыштым. Әгәр дә инде аны кеше шулай дип кабул иткән булса, мин шуңа бик шатмын, ризамын. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Менә кеше бит инде үлемнән курка. Сез куркасызмы? Аннан нигә, Уйлаганыгыз бармы? аннан нигә куркырга? Ул бөтен кешегә дә килә торган нәрсә. Бер сиңа гына килеп башкаларны калдырса, име, рәнҗер иең. Күңел, күңел, күңелгә ятмас иең. Шулай булгачтын, бу һәркемнең язмышы, һәркемгә шулай Ходай язган. Бу аның ансыз бер нәрсә дә эшләп булмый, бер, бер ни эш тә кылып булмый. Һәм ул бик табигый әйбер. Табигый әйбер, табигый әйбер ул куркыныч түгел. Сез уйламыйсыз да, теләмисез дә, и, килми торсын, бер йөзләргә җитәргә дип тә уйламыйсыз. Башыгызда гомумән андый уйлар юкмыни? Юк, алай әйтсәң, алай әйтсәң үләсең дә китәсең. Алай уйлый башласаң. Комсызлансаң. Алай уйлый башласаң. Комсызланырга ярамый. Комсызланган кеше ул озак яшәми. Чакрым саен телеграм, чакрым саен багана, безнең яшәгән чорларга килде рәхәт замана. Әйдә, әйдә, кая, кая, әйдә барыйк урманга, урман буйлары абага, урман суы шәбага. Авылыбызда бер чибәр бар, әйдә салыйк шыбага. Авылыбызда бер чибәр бар, әйдә салыйк шыбага. Безнең басу такыр басу, түлке тотык бар булса, аерылмаек дус булаек, алда гомер бар булса. Әйдә, әйдә, кая, кая, әйдә барыйк урманга, урман буйлары абага, урман суы шәбага. Авылыбызда бер чибәр бар, әйдә салыйк шыбага. Авылыбызда бер чибәр бар, әйдә салыйк шыбага. Оныттым. Уйна дустым гармуныңны, без җырлаган көйләргә, без җырлаган, сез уйнаган, калсын сагынып сөйләргә. Әйдә, әйдә, кая, кая, әйдә барыйк урманга, урман буйлары абага, урман суы шәбага. Авылыбызда бер чибәр бар, әйдә салыйк шыбага. Авылыбызда бер чибәр бар, әйдә салыйк шыбага. Әйдә салыйк шыбага, әйдә салыйк шыбага, әйдә салыйк шыбага. Илһам абый, менә яшь чакта бит инде, аеруча сәхнәдә җырлаган кешегә хатын-кыз гашыйк була бит инде. Артыннан чабып йөрүләр, чәчәкләр бирүләр, мәхәббәт аңлатулар. Менә болар исегездә калдымы? Әгәр аларның барысын да истә калдыра барсаң, шартлап ярылырсың. Алар инде Гомуми алганда ничегрәк исегездә калды? Ә? Гомуми алганда ничегрәк исегездә калды? Ул алар арасында бит бик, бик, бик эч пошыргычлары һәм күңел болгата торганнары күбрәк аның. Әгәр дә инде сиңа бер килеп, яныңа килеп әйбәт кенә исәнләшеп, сиңа киңәш бирсә, тормышың, хәлең турында сорашып, анда ипләп кенә дөнья хәлләрен белән сөйләшсә, ул кеше белән сөйләшәсең инде. Аның теге акылсызлык, акылсыз түгел икәнен белеп торасың. Күбрәк бит аның ничек булса, менә мин аның белән сөйләштем, мин аның белән булдым дип кабартып, мактанып димәсәң, андый йөрүчеләр дөнья тулы. Аларның адым атлавыннан, сиңа килеп каравыннан ук беләсең, ниндирәк кеше икәнен. Илһам абый, сезнең менә уйлаган бармы? Нишләп яшь чакта өйләнмәдем микән дип уйлаганыгыз бармы? Ул хакта яшь чакта Шул хәтле күп хатын-кызны гашыйк итеп. Яшь чакта да, карт чакта да уйлыйм име. Һәм ул аның сәбәбе бар име. Бер исемен әйтмим мин аның. Миңа хыянәт итте дә, шуннан соң минем бөтенләй күңелем сүнде. Бөтен хатын-кызга карата. И менә шундый аның исемен әйтмим. Ул безне нидә урта мәктәптә бер тирәдәрәк укый идек. Ул урыс классында. Менә шуның бик аумакай булуыннан, сүзендә тормавыннан бик рәнҗеп, рәнҗеп шуннан соң ул инде күпкә китә торган, озакка сузыла торган нәрсә ул хис. Менә шул. Илһам абый, димәк, башыгызны югалтып гашыйк булып караганыгыз бар алайса? Бар. Һәм, һәм ни сабак алганнар күп булды инде. Синең ышанычыңа акламасалар инде, бүтән гомумән карыйсы килми. Гомумән берсенә дә карыйсы килми башы инде аннары, әйме? Алайсаң. Шулайдыр инде. Илһам абый, ә менә шул Кешенең табигате шундый бит. Димәк, бөтен бер хатын-кыз аркасында бөтен хатын-кыздан күңел кайтырга мөмкин. Бер бер сыер нәрсә диләр, бер бер көтүне пычрата ди. Әйе, бер көтү. Шуны кебек инде бу. Әйе, шулай була инде. Илһам абый, ә шулай да менә шул гашыйк булу хисе ничек булып исегездә калды? Синдә ничек, миндә дә шулай. Ай, Илһам абый. Илһам абый, менә әлбәттә инде артист кеше турында гайбәт сөйлиләр бит инде, шулай бит. Моңа ничек карыйсыз? Сөйләсеннәр, сөйләмәсәләр, ул инде син кеше күзеннән югалган буласың. Ул нигә кешеләргә бик кирәкле кеше булмый ул? Төшеп калган була. Яхшы сөйләсәләр дә әйбәт, яман сөйләсәләр дә әйбәт. Димәк, син кешеләргә әле ни кызык. Кызык күренәсең. Начар сөйләсәләр дә ачуыгыз килмиме? Аңа ачу китер, ачу килде дип нишләп йөрисең инде анда? Сөйләсеннәр. Ну сөйләүдән бөтенләй туктасалар, беттең инде. Bunda benim сөйгән ярым, беренче мәхәббәтем, Tatlı yanıp tüylerim, бәхетле ярахатым. Tatlı yanıp tüylerim, бәхетле ярахатым. Илһам абый, ә менә сезнең җавапсыз мәхәббәт күргәнегез бармы? Шундый хис кичергәнегез бармы? Ул күп булгандыр инде. Күп булгандыр. Берәр кешене кара тимә әле үземә дип йөргәнегез бармы? Булды? И, булмаган ди. Алай иттереп йөргәч карамыйлар бер дә. Ләкин эшләп караганыгыз булды, әйме? Ие. Ул бит ни, әгәр дә тукта кара тимә дип йөрсәң, име карамыйлар да. Бу ничектер менә ябышкак сагызны бик тоя. Ул инде бик табигый нәрсә. Ул кешедән тоя, карыйсы да килми. Анысы кирәк тә түгел. Ул чып-чын гашыйк булган кеше күрсәтми ул, үзенең нахаллыгын белдерми. Яратканын да күрсәтмәскә тиеш дисезме? Яратканын күрсәтергә эш белән, эш белән ниндидер. Мин дә сине яратам дип акырып йөреп түгел. Илһам абый, менә сезне Әлфия апа белән йөргән дип сөйлиләр. Үзегездән сорыйк әле, Илһам абый. Бик яратышып йөрдегезме? Менә күптән түгел Әлфия ападан да интервью алдык. Менә, шулаймы? Ул менә елый-елый, мин хәзер дә Илһамны яратам дип җавап бирде. Ни, менә Әлфия апа белән ни яратышып йөрдегезме дип бер сорау бирдегез, мин бер генә җавап бирәм. Ие. Бүтәнчә сөйләмим. Илһам абый, сезнең ачуыгызны китергәннән соң, Кире күңелегезне шатландыру авырмы? Әллә инде бу кешедән гайрәтегез чигеп каламы? Юк, ни, ишекнең болай итеп тартып ябу белән ынтыла, җилгә оча. Алай иттереп йөрсәң, аннан соң беттең. Вакытсыз гүргә керәсең. Илһам абый, машина белән йөрергә яратасызмы, җәяү йөрергә яратасызмы? Җәяү. Менә кеше кризис дип сөйли. Сез моны сизәсезме? Ул үзеңне үзең аклау гына ул. Тырышмасаң, ялкаулансаң, кризис менә адым саен. Үзеңне үзең аклау ул. Илһам абый, менә бик күп бәхет турында сөйлиләр. Сезнең өчен нәрсә ул? Бәхетме? Ул теге берәр кешегә гашыйк булып, аңа өйләнү, кияүгә чыгу әйтим инде, шуның белән әйбәт тору гына бәхет түгел. Ул бәхет име, үзеңнең ниндидер максат куеп, шул максатны ирешү, шуңа барып җитү, шул максатка барып җитү һәм теләгән эшеңне тормышка ашыру, менә бу җиңү дип атала. Менә бу җиңгән кеше ул бәхетле. Менә ул җиңү үзе зур бәхет. Абый, ә сез бәхетлеме соң? Менә үзегезне бәхетле хис итәсезме? Юк, ул гел-гел бәхетле генә әйтеп сизсәң, ни? Бер дә эшләмәскә кирәк бу дөньяда. Юк, бәхетле түгел. Әллә төрле чак буламы? Ничек инде кеше үзен, эй, мин бәхетле дип йөрсә, ул дурак була бит. Җибәреп була бит ул. Эй, Аллам. Ничек инде, у андый кеше юк дөньяда, мин бәхетле дип йөргән кеше, чыннан да ул дурак була, дивана була ул. Илһам абый, ә менә сез кешегә теләгәндә нәрсә телисез ул? Менә нинди киңәш бирер идегез сез яшь кешегә? Дөнья күрмәгән яшь кешегә шундый аксакал буларак нинди киңәш бирер идегез? Киңәше шул булыр иде, име? Үзенең эзләгән юлыннан бара алсын, теләгән теләгенә ирешә алсын. Ул әлбәттә ул теләк изге теләк булырга тиеш. Менә инде әгәр дә яхшылык эшләп кешеләрне канәгатьләндерә алсаң, менә бу инде бик зур канәгатьләнү, бик зур бәхет була. Уйна тальяны гармуныңны, Тилләре батмасын шул уят үзәкләрен эзләп, кызлар йоклап ятмасын. Уят үзәкләрен эзләп, кызлар йоклап ятмасын. Илһам абый, менә сез үзегез Илһам Шакировтан нинди сорау бирер идегез? Менә нәрсә сорар идегез сез үзегездән үзегез? Нинди сорау бирер идемме? Әйе. Син, иптәш, ник бу дөньяга килдең? Килгәнсең икән, килгәнсең икән, инде үз бурычыңны үтә. Үти алмыйсың икән, китеп бар. Дип әйтер идем. Бигрәк усал сорау бирәсез, Илһам абый. Бөтен кешеләр шулай әйтергә тиеш. Һәм мин ничегрәк җавап бирәсез инде моңа? Менә шуңа күрә үз бурычымны үтәргә тырышып йөрим. Менә бу канәгатьләнү бирә инде. Һәркемнең алдында бурыч булырга тиеш, план булырга тиеш. Шулай булганда гына кеше яши, аның омтылышы була, яшәргә омтылышы була. Шулай бит? Әлбәттә, Илһам. Таңнан торып безнең Гөлсем аюрагын уйната. Таңнан торып безнең Гөлсем аюрагын уйната. Бу Өммегесем идәннәре бегелсен, Басыгыңда зур бәхетнең чаткылары күренсен. Ас әле өммегесем идәннәре бегелсен, Басыгыңда зур бәхетнең чаткылары күренсен. Көндә дими, төндә дими, арып талуны белми, ярышларда безнең Гөлсем алдынгылыгын бирми. Ярышларда безнең Гөлсем алдынгылыгын бирми. Бу Öli Ümmü Gülsüm idenleri beýgelsin, Bassygyňda zür bähitniň çatgylary görünsin. Os öli Ümmü Gülsüm idenleri beýgelsin, Bassygyňda zür bähitniň çatgylary görünsin. Os öli Ümmü Gülsüm idenleri beýgelsin, Bassygyňda zür bähitniň çatgylary görünsin.